biz g'urur yurta turgan bir xalq. Biz Tatarlar. Tatar ismin biz eng uzoq yurtgan Tatarlar. Biz Tatarlar şuşa isim bilen bilebizne bik ko'p dunyo illari. Biz Tatarlar. Batır xalq degan zo'r donimiz ali so'nmadi. Biz Tatarlar şuşa isim bilen dunyoda yaşaw o'zi bir baxt. Biz Tatarlar yaşaymiz biz yerda bor xalqlar bilan birlashib. Biz Tatarlar bik ko'p Tatarlarni birga jiygan Tatarlar. Biz Tatarlar. Ye aytigiz, yerda bizdan kuchli, bizdan ishchan nindi xalq bor. Türlü isim yurtsak da biz. Türlü yerda yashasak da, Tik birgina tug'an elimiz. Tik birgina tug'an yerimiz.
Hayırlı gün, hürmetli milletteşler. İsenmisiz, kadirli jinguşilerimiz, hürmetli okutuşçularımız, muhterem konaklarımız. 2021 yılının 1 iyulunda Tataristan Respublikası Prezidenti karşısındaki Tatar tilini saklav hem üstürü meseleleri komisyası yardımı bilen Şayan TV kanalı Min Tatar balası Respublika Kulem İcadi İşler Beygisi ilan etti. Әлеге бәйгенең максаты татар халкы тарихын, милли мәдәниятен өйрәнү, укучыларның иҗади эшчәнлеген арттыру һәм әлбәттә үсеп килүче буында милли үзаң тәрбияләү. 2 ay davamında бәйгегә татар халык әкиятләре һәм мәкалләре нигезләнеп иҗат ителгән рәсемнәр, кул эшләре һәм эшләнмәләр кабул ителде. Барлыгы 324 эш килеп иреште. Балташ, Ознакай, Питрәш, Орша, Баулы, Мамадыш, Кукмара, Әгерҗе, Саба, Лаеш, Чистай, Әлмәт, Мөслим, Сарман районнарыннан, Казан һәм Яршаллы шәһәрләреннән балалар аеруча да актив катнашты. Тәҗрибәле экспертлар эшнең эштәлеген, аның бәйге темасына туры килүен, башкару осталыгын, мөстәкыйльлеген исәпкә алып, икенче турга 40 эшне сайлап алды. Бик авыр булды. Bütün эшләр, bütün bu балалар рәсемнәре, алар бөтенсе примерно бер уровеньда. И яхшысын сайлап аларга бик кыен. Шуннан да әлеге бәйге катнашучылар өчен генә түгел, ә инде жюри әгъзалары өчен дә бер сынау булды. Һәм ниһаять бүген әлеге күркәм залда без җиңүчеләребезне данлыйбыз. Хәзер талантлы яшьләребезне сәламләү өчен сәхнәгә Татарстан Яңа гасыр акционерлар җәмгыяте җитәкчесе Илшат Юнус улы Әминовны чакырабыз. Кайнар алкышлар белән. Хөрмәтле балалар, хөрмәтле Марат Готыч, жюри әгъзалары, укытучылар һәм безнең коллегалар дип әйтәсем килә депутатлар. Чынлап та бу бик зур бәйге, иҗатка омтылган, яшьтән үк иҗат белән шөгыльләнгән кешеләр гомер буена иҗат итәчәкләр һәм әлбәттә уңышка һәм бәхеткә ирешәчәкләр. Шуңа күрә мин сезне барыгызны да чын күңелдән тәбрик итәм. Сәхнәгә Мин Татар баласы Республика күләм иҗади эшләр бәйгесенең иң яхшы рәсем номинациясендә 7 яшьтән 10 яшькә кадәр категория җиңүчеләрен чакырабыз. Хамзин Раяз, Мамадыш районы. Петрова Арина, Бөгелмә районы. Әхмәдишев Раяз, Буа районы. Гәрәева Язилә, Орша районы. Мөхәммәддинов Әхмәт, Яршаллы шәһәре. Мин әлеге рәсемдә гуаш белән ясадым. Төрле милләт кешеләр тау тота. Фломастер һәм карандаш. Озак көттем дуслар, күрешүне, санадым мин көнен сәгатен. Җырларымда минем бар тормышым, җырларымда ихлас хәләтем. Сәлам сиңа да, сәлам сиңа да, бергә булсын әле уебыз. Сәлам сиңа да, кушылай да бергә җырлыйбыз. Сәлам сиңа да, бергә булсын әле уебыз. Сәлам сиңа да, кушылай да бергә җырлыйбыз. Сезнең аңкышлы карашыгыз якын әйтер ныграк араны. Яшәү рәхәт кадерләрен белер, яратып яшик без дөньяны. Сәлам сиңа да, бергә булсын әле уебыз. Сәлам сиңа да, кушыл әйдә бергә җырлыйбыз. Сәлам
Açsam ko'ngil bulutlari Diya qolsa agar yordami Har qaysi qiz qabul etib olsin Shon-sholimni yurak salami Salam singlara, salam singlara Birga bo'lsin hali o'yimiz Salam singlara, salam singlara Qo'shil ayda birga yig'laymiz Salam singlara, salam singlara Birga bo'lsin hali o'yimiz Salam singlara, salam singlara Qo'shil ayda birga yig'laymiz Qo'shil ayda birga yig'laymiz Min Tatar. Biz Tatarlar. Bu sözlerini әйтеп biz кішкенеден gururlanıp үсәбез. Киләчәк буын балаларыбыз өчен дә телебезне, милли үзенчәлегебезне саклап калу, үстерү безнең уртак максатыбыз, бурычыбыз. Әлеге тантананың нәкъ шушы бинада узуы да юкка гына түгел. Чөнки нәкъ шушы мәктәптә милләтебезнең өметле буыны шын татар мөхитендә тәрбияләнә, белем ала. Киләчәктә дә халкыбызның яңа Баки урманчыларыбыз булачак. Әйнде алар булган очракта, димәк, халкыбыз яшәячәк. Иң яхшы рәсем номинациясенең 11 яшьтән 15 яшькә кадәр категория җиңүчеләрен чакырабыз. Рәхимова Шулпан, Саба районы. Королева Анна, Казан шәһәре. Меркурьева Юстина, Әлмәт шәһәре. Галиуллина Альмира, Кукмара шәһәре. Григорьева Екатерина, Әлмәт шәһәре. Миңа Белеке Шоктан Шоғанияның әдәбияты. Мин бер китапны укыдым, анда Саксык бәйте булды. Ул миңа бик ошады. Мин аны ясарга теләдем. Ай bir malı la bir malı su buylары bir malı su buylарында үскән җифа буйлары алма турма гел булыйм юлларында ирмән дигән егетнең гөлшин мәс булларында аллы гөлдә тон гөлсез кадерле яшь кызлар сез сыңгансыз шибәр ил күгендә йолдызлар даңгызны кызлар Şayqalmasın gitirgen sularınız Aysa yıldızlar astında yürügen yollarınız Alma turma gül bulayım yıllarında Yirmin digen ir yigittin gülşinmez kullarında Alı gülde tam gül siz kadirli yaş kızlar siz sıngansız şiber il kogunda yıldızlar Dağını kızlarımızga gülsü büyük yollarına Eşleri yangrar ağlarını bizden il jırlarında Ay bir malı la bir malı su buylары Ay bir malı la bir malı su buylары Ay bir malı su buylары Ay bir malı la bir malı su Biz рәсем сәнгатендә, сынлы сәнгатьтә дан казанган милләттәшләребез белән горурланабыз. Бакый Урманчы, Илдар Зарипов, Лутфулла Фаттахов, Харис Якуповның исемнәре бөтен дөньяга танылган. Аларның иҗат җимешләре бөтен планетабызның төрле сынлы сәнгать музейларында күрергә була. Мин татар баласы бәйгесе җиңүчеләрен дә шушы күркәм шәхесләрнең дәвамчылары дип атарга насыйп булсын безгә киләчәктә. Алар инде шушы юнәлештә беренче, ләкин бик җитди адымнарын инде ясады. Аларның эшләре биредә хәтта күргәзмә дә оештырылды эшләреннән. Киләчәктә бу күргәзмә Актаныш адымнар, Чаллы адымнар, Алабуга адымнар һәм җиңүче балалар укыган мәктәпләрдә уку елы тәмамланганчы эшләячәк.
Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе Марат Гытов улы Әхмәтовны чакырабыз. Her баланың айрым үз сәләте һәм үз юнәлеше булырга мөмкин. Кемнәрдер бәлки урманчылар яки Харис Якуповлар да булып бетмәскә мөмкин. Әмма ләкин дөрес акыл тәрбиясе бирү өчен, гаилә ныклыгы өчен менә мондый чаралар алар бик кирәк. Җиңүчеләребезне ихлас күңелдән котлыйм. Сез бик матурлар һәм бик булдыклылар. Киләчәктә дә сезнең һәр шәхс сезгә бәхетле язмыш юлдаш булсын. Иң яхшы кул эше номинациясендә 7 яшьтән 10 яшькәчә категория җиңүчеләре: Искәндәров Айрат, Мамадыш шәһәре. Mübarekjanova Kamila, Qozon shahari. Bikiyeva Dila, Boylar Sabası. Xayrullina Zila, Baltash rayoni. Muzaffarov Emir, Qozon shahari. 11 yaşdan 15 yaşga qadar bo'lgan kategoriya җиңүчеләре: Әүхәдиева Мәryәм, Саба районы. Ahmedov Su, Elmet rayoni. Seyitova Adelina, Bugülme rayoni. Ziyazova Ilina, Bugülme rayoni. Sultanova Gülfiye, Müslim rayoni. Мин Габдулла Тукайның Шүрәле әкиятен яратам. Шуңа күрә мин Шүрәлен ясарга булдым. Монда войлык, фетр иде һәм акрил буяулары белән кулландык. Хөрмәтле җиңүчеләребез, без сезне чын күңелдән тагын бер тапкыр шушы зур җиңүегез белән тәбрик итәбез. Иҗат чишмәгез саекмасын. Иҗади уңышлар насыйп булсын сезгә. Мин татар дип горурланып яшәгез. Син кем соң дип миннән сорасалар, татар дип җавап бирәмен. Горурланып җавап бирүемне татар булуымнан күрәмен.